Biz barыбыз да авылда туып үскәннәр. Үзен шәһәр кешесе итеп күрсәтергә теләүчеләрнең нәсел-нәсәбендә казансаң, аларның да тамырлары берничә буыннан соң барыбер авылга тоташыр. Biz авылдан чыгучылар, аны язмыш кочагына ташлаучылар да. Элек авылдан рәхәт тормыш, иркенлек эзләп киткәннәр буынының дәвамчылары без. Инде менә арып-талып, кайчандыр безне ымсындырган шау-шулы тормыштан туйганлыктан тынычлык эзләп авылга кайтыр. Безне әле анда һаман әти-әниләр сөйләгән яшьли сөйгән ярлар, уен җирләрендәге гармон моңнары көтә кебек. Гомер үлчәвидә алгы якка чайкалган инде. Безләрдә кабат бер язмыш, авылга тартылу. Татарны милләт буларак саклап калучысы да, яшәткәне дә бары бер авыл. Киләчәк турында уйланганда, һәр чак аның тибрәлгән бишеге, авылы искә төшә. Аның бүгенге халәтенә бәйле, милләтенең киләчәге турында да уйлар, фикерләр килә. Дөньясының бер нинди үзгәрешләренә дә карамастан, иртәге көндә дә тәрбиячебез, матди вә рухи яктан тукландыручыбыз булып калачак ул авыл. Авылны искә төшереп, хәтернең әллә кайсы почмакларына таба тәгәри бу уйлар йомгагы. Тәгәри дә әллә кайсы гомерләрдән тыныч кына йоклап яткан хатирәләрне уятып, тышка чыгара. Кечкенәдән канга сеңгән авылның җыр-моңнарын миләрдә чыңлата. Әкрен аккан чишмә кебек таңда, гөрләп тора басу өсләре, нурлар бөркеп кырдан каршы ала. Авылымның айлы кичләре, кырдан каршы ала. Авылымның айлы кичләре. Җәй буена хәтфә болыннардан аңкып тора чәчкә исләре. Ташлау түгел, хушлашу да авыр. Авылымның айлы кичләре. Ташлау түгел, хушлашу да авыр. Авылымның айлы кичләре. Синдә күңелем, уем тойгыларым, йөрәгемнең кайнар хисләре. Шатынап торган салкыннарда матур. Авылымның айлы кичләре. Шатынап торган салкыннарда матур. Авылымның айлы
Илгәрәй. Хәйле кишләр, исәннәрмесез, хөрмәтле дуслар. Әйе, чыннан да мин сезне сәламләргә бүгенге кичәбездә бик шатмын. Әйдәгез әле килгән хөрмәткә бер-беребезгә алкышлап алыйк әле. Инде Аллага тапшырып башладык, дисәк тә ялгыш булмас. Чыннан да күпләрегез уйлап куйгандыр, ни өчен Казан егете Илгәрәй авыл темасы белән башлаган икән дип. Дөресен әйткәндә, дуслар, бала чактан бирле мин авылда гел булдым. Аллага шөкер, көтүендә көттек. Әйе, бәбкәләрдән сакладык. Әйе, һәм инде рәхәтләнеп авылда ял иттек. Әйе, шушы авылда ял иткәндә Балык Бисәсе районы Ширмешән авылында анда атнага бер кайталар, әти, әниләр хәлләрне белешкә ишлайш. Һәм инде безгә алып кайталар, бик матур, тәмледән тәмле күчтәнәчләр теге. Менә шул истә калган ул хәзердә теге куян күчтәнәче. Куян күчтәнәчләрен ашагансыз бармы? Менә шундый матур мизикләнүсләр чираттагы җыр белән дәвам итик әле. Илназар кие, Венера Махмутова сүзләре, куян күчтәнәче дуслар. Киттек. Менә монда тегеней, кул шаба торган төш. Әйе. Опа. Хәтердә калган балача, үтерсә дә күп еллар, куян күчтәнәчләренә сузылган әни куллар. Куян күчтәнәчләренә сузылган әни куллар. Алга таба йөгерсә дә гомернең сәгатьләре, истән чыкмый балачакны куян күчтәнәчләре. Алга таба йөгерсә дә гомернең сәгатьләре, истән чыкмый балачакны куян күчтәнәчләре. Әкияттән килгән бүләк, самими ышанулар, бу бәхетле мизгелләргә шатланып куанулар. Бу бәхетле мизгелләргә шатланып куанулар. Алга таба йөгерсә дә гомернең сәгатьләре, истән чыкмый балачакны куян күчтәнәчләре. Алга таба йөгерсә дә гомернең сәгатьләре, истән чыкмый балачакны куян күчтәнәчләре. Вау! Оп! Оп! Балачакка кайтыр идем, кире юллар булсалар, күчтәнәчләр өстәлләрдә мине көтеп торсалар. Күчтәнәчләр өстәлләрдә мине көтеп торсалар. Алга таба йөгерсә дә гомернең сәгатьләре, истән чыкмый балачакны куян күчтәнәчләре. Алга таба йөгерсә дә гомернең сәгатьләре, истән чыкмый балачакны куян күчтәнәчләре. Истән чыкмый балачакны куян күчтәнәчләре. Куян күчтәнәчләре. Яшь сәйдәшләр, дуслар. Яшь сәйдәшләр. Я тагын бер кат. Башны ябызмы? Давай еще один раз. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Нәни кыз кая китте? Уракты инде. Әйдә башны ябыз. На поклон.
Әйе. Раз, два, три и поклон. Бик рәхмәт. Қаласың мұнда? Мұнда қаласың мы? Қалам дейм алай. Әйде, матып ұзатамын сені. Жылап жіберсің ола деген. Мұсарлық ұштап алғалы еш сейдешлерге. Шо, балашақ, көңілі шақ, барыбызда балашақ елінен. Енді нешік кіна тілесек те, нешік кіна ойласақ та, балашаққа кері қайтып болмай. Аны қазір енді матур мезгілерін искегіне түшіріп қалашылайш. Шылай, мына бейік шағырыбыз Хасан Туфан 16 ел ғөмірін шит түбәкте өткерген, һәм ул туған яғына мәхәбәтін бұлайрақ тасвырлый. Ақ қайыннар азмы дağlarda, япандағы ұлы юлларда, бір қайда юк, ләкин сізнің сыман сағындырған қайын бір қайда. Әшіраттағы жырның авторы Шамил Жихангиров не әйтірге тілеген екен? Үйім алды қайыннары жыры білен ұслар, шыны тыңлап алғалы. Үйім алды қайыннарым. Aldı bikte yemlim minin Öse anda iki akayın Balaşağım iske tüşe haman Şul kayınlarını kürgen sayın Nidir buldu bilmeyim sыңғы вақыт Сарғайдылар алар солдылар Кинет мұңсу болды көңеліме Күзлеріме ешлер толдылар Günler ötüp yıllar uzgan sayın Yaşarsız mı deyip oylanam Sizden başka jirde yaşar işim Min özüme urun tabalmam Nidir buldu bilmeyim sыңғы vaqt Sarğaydılar alar soldılar Kinet мұңсу buldu көңеліме Gözlerime yaşlar doldular Sыңғы вақыт Сарғайдылар алар солдылар Кинет мұңсу болды көңеліме Көзлеріме яшлар толдылар Нидір болды білмейм сыңғы вақыт Мұңсу болды көңеліме Көзлеріме яшлар толдылар Көзлеріме яшлар
Илгәрәй. Бигзир рәхмәт, бигзир рәхмәт. Минем әтинең сеңлесе Нәзира апа. Бигзир рәхмәт. Апасы, апасы ялгыш. Каушыйм, бигзир рәхмәт. Малай туганнар чыккач каушый башлады. Инде бигзир рәхмәт. Бигзир рәхмәт дуслар. Менә безнең музыкантлар, минем якын дусларым. Рифинда Аллага шөкер, ел сайын гел минем белән. Гайса Маликов әле быел безнең бригадага кушылды. Муса Маликовның бер туган энекәше Гайса Маликов. Рифка да алкышыга дуслар, Риф Ахметов. Әле өйрәнеп кенә килә яшь гитаристыбыз, ул безнең Азат Нугманов. Инде безнең бригада 2 ел эшли, Аллага шөкер, яшь, Алла бирсә, зур сәхнәгә беренче адымнарын атлап килүче Альбина Маклакова. Бу елны Алла бирсә җырлатабыз. Һәм инде якын дустым Прост Раил. Якын дустым. Әйдәгез әле бер рәхәтләнеп татарча халык җырын җырлыйк дуслар. Ләкин аны җырлар алдыннан 2 командага бүленеп, менә алдагы җырны барыбыз да белә. Ул инде һәрбер туйларда, һәрбер мәҗлесләрдә җырлана торган җыр дуслар. Сандугач күгәрченне беләбез бит. Аллага шөкер. Димәк, менә күгәрчен дигәндә мин уң кулны сезнең якка күрсәткәч, сезгә кирәк булачак җырларга күгәрчен дип, ә инде сул кулны сезнең якка күрсәткәч, сезгә күгәрчен дип. Шулай ук балкон да кушыла. Балкон сез исәнме анда? Аллага шөкер. Бер кычкырып күрсәтегез әле. Балкон! Малай, Аллага шөкер. Менә күренеп бетми, теге ут прожекторлары күзләренә уйната әле шунда. Теге пусты сыман. Киттек дуслар алга таба. Сандугач күгәрчен. Хоп! Хей! Әзерме? 2 командага бүленештек. Уң як һәм сул як. Киттек. Хоп! Монда алкыш итәргә вакыт. Sarı sandığı dayım, telin nişip ıtayım. Sarı sandığı dayım, telin nişip ıtayım. Sandığı güller, ele aşamanın şunda. Sandığı güller üskeni göremesin. Travsuk kamala sizge. Birge üsttük birge yürüdük, şunu nişip unutayım. Birge üsttük birge yürüdük, şunu nişip unutayım. Sandığı güller üskeni göremesin. Sandığı güller üskeni göremesin. Dostlar, sizge korap min uyalam. Әйдәсәр уялмыйк әле, бер әзрәк теге иркенләп утырыйк әле, рәхәт алып, җырлашып. Бүген Алла бирсә 6 сәгать дәверендә җырлашып утырырбыз. 141 җыр тыңлап. Әби җүрәйтә, расслабься, нормально все. Сары санадугач баласын кулларымда сайраттым. Сары санадугач баласын кулларымда сайраттым. Санадугач güller üskeni göremesin. Sanadугач Estağfirullah, kirek. Sarı sanadугач balasın. Zanımı gittiğini hazır. Так. Belki birge jürlüğün iske düşürürük sözlerin. Sanadугач күгәрчен, güller üskeni göremesin. Sanadугач güller üskeni göremesin. Мен теге бии белмим. Мен булганлык кына йөри алам. Менә булайрак. Обычно артка барып киләләр җырчылар. Sanadугач күгәрчен, güller üskeni göremesin. Sanadугач güller üskeni görem. Tamırkat. Sanadугач güller üskeni göremesin. Sanadугач güller üskeni göremesin. Güller üskeni göremesin. Güller üsken göremesin.
Бик зур рәхмәт. Үләм. Бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт. Монда минем плакатларым бар. Менә шундый бик матур йөзем. Кечкенә бүлмәгә генә куймагыз, яме. Әйе. Җыеп бар, яме. Менә чираттагы җыр ретро җыры булыслар. Чираттагы җырны 90-нчы елларда балык бистәсе килене Зәйнәп апа Фәрхетдинова халыкка таныткан иде. Хәзер безнең дә әлеге җырны сезгә җырлап күрсәтәсем килә. Инде үзем генә түгел, шулай балык бистәсе кызы Гүзәл Җалалова белән дуслар. Гүзәл Җалалова. Сезнең зур алкышларыгыз. Хоп! Kırlarımda bulun küllerimde Kalmadım şu niye kalmadım Aytkan sayın öpkelegen kübe Bıyıktıramın su tallarım Tallarım, tallarım, tallarım Sizni dağın bir körür idim Tallarım, tallarım, tallarım Sizge dağın bir faytır idim Dingiz tağlar aşa, şırlar aşa Yüreğimni sizge yolgadım İşiriz meni yıraklarga Taşlap gitken işin tallarım Tallarım, tallarım, tallarım Sizni tağın bir körür idim Tallarım, tallarım, tallarım Sizge tağın bir paytır idim Özüm bilen gitken yollarıma Kuari kızım tolganım Yok men bılay dütten yaşay almayım Qaytam sizge qaytam tallarım Tallarım, tallarım, tallarım Sizni tağın bir körür idim Tallarım, tallarım, tallarım Sizge tağın bir qaytır idim Tallarım, tallarım, tallarım Sizge tağın bir qaytır idim Tallarım, tallarım, tallarım Sizni tağın bir körür idim Sizge tağın bir qaytır idim Sizni tağın bir körür idim Tallarım Гүзәл Җәлалова, Илгәрәй. Якташым, достым, Кодаша Гүзәл Җалалова. Дөрес бит? Гүзәл Җалалова. Хәерле кичләр. Зур рәхмәт Илназ, сине шулай. Ой, зур рәхмәт, якташым. Зур рәхмәт сиңа. Можно? Рәхмәт Илназ, мине зурлап якын итеп, шушындый матур язгы кичтә матур бәйрәмеңә чакырган өчен. Киләсе җырым
Газизләребез, әнкәйләребез турында менә күптән түгел генә 8 мартта безнең иң кадерле кешеләребез, әнкәйләребез бәйрәме булып үтте. Әнкәй исән әле. Сезнең өчен. Бір мезгілге қайтып, әнкәйне юатып, хәлін біліп килгәле без. Безнең өчен берәү, авыр чакта терәү, күктә кояш җирдә әнкәй без. Әнкәй сен әле, кайтып киләм әле, бәхет эзләп киткән юлымнан адашмасын өчен, куйдым барлык көчен, җитәкләдең әнкәм кулымнан. Яшьли хәтер уя, күмәчисен тоеп, җанда калган шатлык хисләре. Үзем генә беләм, синең дугаң белән, җиңеп барам каршы җилләрне. Әнкәй сен әле, кайтып киләм әле, бәхет эзләп киткән юлымнан адашмасын өчен, куйдым барлык көчен, җитәкләдең әнкәм кулымнан. Офыкларда дәшә, бала чагым дәшә, җанда кага шатлык дулкыны. Бәхет эзләп киткән юлдан кабат үтәм, нигеземдә учак ялкыны. Әнкәй сен әле, кайтып киләм әле, бәхет эзләп киткән юлымнан адашмасын өчен, куйдым барлык көчен, җитәкләдең әнкәм кулымнан. Җитәкләдең әнкәм кулымнан. Җитәкләдең әнкәм кулымнан. Зур рәхмәт. Әнкәй исән әле дигән җырны тыңлап үттегез. Якташым иҗат иткән шулай ук көен. Сез ул авторны Шәфкать туташы җыры буенча беләсез. Расил Ахатов кие, Илдус Гафиятов сүзләренә язылган җырны тыңлап үттегез. Киләсе җырым минем барыгызга да, әмма безгә дә бәхет һәм саулык телисем килә. Киләсе җырым шулай ук дип атала. Бәхетле бул.
Alışıp nazlanıp yaşa Turmuşumda tüşümde Bəxtli bu Her kimge bəxt gerek Bəxt sonduğaşın küte Yarata bilgen yürek Bəxtli bu Her kimge bəxt gerek Bəxt sonduğaşın küte Yarata bilgen yürek Matır gözlerin ışığında Biyesin şartlık nuru İrkelesin var canını Seyu yarat ucuru Bəxtli bu Her kimge bəxt gerek Bəxt sanduğaşın küte Yarata bilgen yürek Bəxtli bu Her kimge bəxt gerek Bəxt sanduğaşın küte Yarata bilgen yürek Yürür yılma yakına Sıklansınlar dostların Soylab aluz bəxtine Tik yüreğin kuşkanı Bəxtli bu Her kimge bəxt gerek Bəxt sonduğaşın küte Yarata bilgen yürek Bəxtli bu Her kimge bəxt gerek Bəxt sonduğaşın küte Yarata bilgen yürek Bəxt sonduğaşın küte Yarata bilgen yürek Yarata bilgen yürek Güzel Celalova. Oldu yara kılanmağız. Hayırlı kış kaderli dostlar. Esselamu aleyküm kaderli Müslüman kardeşler. Күзді кеше, вот эти самые, которые, лампочкалар. Нәрседен başlayayım екен. Жайылып ятма дейділер. Анда шығып жайылып ятма, ұзақ сөйлеме деген сөз енді ол. Нәрселер сөйлейм екенсің. Сөйлесем не? Тоқтатып болмай мені. Сөйлейм ме, ярар. Құлда кірек, құлда лом. Кіседе 2 диплом. Хаман урам сібірем, 1 елі мен 1 күлем. Işın ışqa yalğa bulmay, tağın uqırğa kirem. Mana şunday. Uylanam da şiir sırlayım. Teknik acaba bik tez tuydıra. Әбет қой біреулер шуны hüner етіп ғымыр бойы тамақ tuydıra. Қой біреулер зор ішмай тарғанда ирте таңна ките балыққа. Әмен жеулер зейін әтәк-сәтәк зейіп ерем, шығып селем шуны халыққа. Миллиард долларлар жерден көкке аша ағулана яқын тирелер. Ирен балаларын илге берген бір анаға қысып қына тиірін берелер. Жылы яқты матур ақ биналар бір себепсіз басып тұралар. 2 қашық қоққан қазықлары да yok, қыры жерде ұяқ қыралар. Артық шекер тішлемеше тамағынан қыса бірі. Бик сақ киген киімін. Енді шекер рәтлендім дегенде қорақ дәулет талап аласыңғы тиенін. Тігі уақытта есігіздедір.
Әйме, біздің тиінләп жиған ақшаларды сібіріп алдылар. Бір кім де жауап та бермеді аңғырға. Алышына ақшалар, алышына патшалар. Тек қорақ дәулет өзгермей. Аптырап тұрам қорап, қорақ сөзіне қорап. Алдан ұқсаң да қорақ, арттан ұқсаң да қорақ. Шулай бейді, мына шулай ұқып қорақ зәрі. Дәшәтлі суғыш еллары бар халықны тұташ бит басты. Инді тыныш кебек тек рәсәйні ятим бала білән эт басты. Бұ мәшқардан шетке қошар едің, ішпейін деп арттан отарлар. Қошарсың да талипларға рәксәң ұрыс дейіп тұтып асарлар. Кирияққа кетсәң тіл білмейбіз, ішпейін деп яна атарлар. Қырғиларға, тузимысларға ләксәң тәубә, мәммәм дейіп тұтып ашарлар. Мына зіра шәрифінен зіра алға қорасаң да yok, атқа қорасаң да yok. Анекдотлар, мен енді анекдотлар білән қазір мен чиленіп, енді біздің 20 ел 50 қошан yazылған анекдотлар енді яңадан яшьләр сөйлей башлады. Аны Рай Садриев Буа театрында біраз жердімді. Тігі әрмәнді сөйләме! Рай Садриев өзінің тұттыққан таушы білә тігі. Күгерген таушы білә. Әрмәнді сөйләме, мүйсіп сөйлейм әрмәнді дей. Ол мен сөйлеймін олар мәнні, әлі қойшан. Ол мына мұндайрақ анекдот ол. Мен аны кассеталарда бар түгелмі, самолет ұша әрмәнлер үстінен бір әрмән секіріп тұрады. Наши женщины любят цветы, наши женщины любят цветы, чачак себе. Самолет келіп тіра Грузияға, бір грузин секіріп тұрады. Наши женщины любят деньги, наши женщины любят деньги, ақша себе. Самолет келіп кірі Рәсәйге, Сиван секіріп тұрады. Біздің де маржалар әрмән білән грузин яраты да типіп та түшірді дейтігілі. Райылның әйткені шул. Бұл қош, нете, шулай түшә, қой көзін қабай. Әйткені шул, әрмәнні сөйләмә, шунан соң кетайынды тегінде әрмән турында. Шушы бір әрмән келіп түшәді татар ауылына. Келіп түшә, яши башлай. Бүтін күйеуге шықмаған, или қуарт қызлар, или ялғыз қатын қызлар барса мақтайлар тегіне. Бір мужик қарап ері, что-то не то. Бұл әрмәнні сұраты, қарады, сұқшы, не сені бүтін қатынлар мақтайларсың? Силәлі мен ада, мен де жайлан шефтіген. Ну, тегер мен айтам, мен де бұлай айтам, тегілай айтам да, бұлай айтам, мен арсың, тегілай бұлай арасында бек переріп ішілерге ярамайды. Ну, бұл нәрсе енді, қойта да қатыны білә шулай қойнаштыра башты да, қатыны ята екен тегінде, әрмәнчәк қылана, деген. Мен ойлап шығарған нәрсе түгел. Аннары не Садриев тағы бірні сөйлей. Уақыты жеткенде үйленерге малайныңда. Атай үйленерге еді. Яқшы олым, яқшы. Ата бабадан қалған. Несе бересіз? Қаран сен аны. Мына ерігенде кіші түгіл. Еріге ярамай. Сәхнада кіші сөйлегенде. Әлі дұрыс айттым мен. Hürmet etmeyen kebek bola, sanga sokmayan kebek bola. Bir biz de yaratmıyoruz, даже balalar da yaratmaya geldi sanga sok. No yara, atasına aytayı kemine iğlenelim, kim ya iğlenir? Söyle pustu, ne, sözüde kızına iğlen. Ay oğlum anda iğlenme, anda benim kanım var. Kalk eti kan. No yarar, sen müzik kişimine şulay, anda benim kanım, yaramayan arga iğlenirge. Şundan sen hazır, tağın başka iğlen. No anarsın ne? Okutucu Selim Apa'nın kızına. Onun kızına toz iğlenme. Onun kızına benim kanım vardı. O şikayette. Onun keyfi kitayın. Anarsa ya olmasana hastağın misvak kızı var indi. Misvak kızı. Halide yok anda benim kanım vardı. Ne hazır keyfi düşüp yürüyündü de bu malay. Yani işte nerse oldu. Birer hal buldum elle oğlum. Niye bulay? Sümsürün düşken. Bana nezlebinde vallerine yok barısında benim kanım var. Oğlum dey yani sayta lübuyuna tut da ilen eteğinde senin kanın yok diye etti.
Ras. Buna ne? Min Rail'nikini söyleyeyim. Rail. Alvalar minikini söyleyeyim. Biri şu laytırım min dalarnikini söyleyeyim. Anları ne? Hazır aytam. Minen sırası. Ne? Sili almaz. Almaz nide? Nefsikamski'da sili. Buna indi işitken kişilerden bunu yarar. Yanda var kişiler sırası kilmen. Ne? Bizning de mujiklarning beytli propiska divanda indi. Divanda hazır. Mujik turadi hazır. Xotini otini tuqaytib, ne? Idan sibirib, idan yo'g'ib kerak. Olali kombayningni deb aytdi hazır. Şuası bular yaşarak kişiler bulalar ko'rasin. Kiş bilan yo'qlarga yotqach qarali jonni. Anda o'zi kombayn to jonni, jimishim. Kombayningni menim yoqqa burali de. Xotin aytdi, hazır de. Senin bir boshog'ing uchun kombayn qabızib turmayman deb aytdi. Mana ana shunday xalqqilarga yaray. Kishi orasida alla kimlar bor deydi. Mana men hamdaylarni söylemayim. Mendan mana tortib ololmaysan. Yo'q. Mogila. Menlarni bora. Bu banket kibik narsa endi. Jilas shunday nida tan g'uniman shunday rahat. Bir ulug' kishi bilan yosh qizdan so'yat etalar. Bu yosh qiz ayta sizga necha yosh? Bu mujik ayta erlarning da idarga yaşını aytırga uyala turgan vaqt jeta endi dey. Shulayda sizga necha yosh dey. 70'ler deb alığızdı. Bu kız ayta, "Men sizga bermas edim" dey. Bu mujik ayta, "Men hozir kerakmi de endi" dey. Men ular chiqarmadim, qo'yan kelib chiqqandir bilmayman. No, so'ngra tege soqolli bir anekdotka so'ylab ketamda, jayilib yotmasga qo'shdilar. Onda bir 150 kishi oxirisanda. No narsa, ne, onu 1000 martaba eshitgan yarar, 1000da birinchi martaba eshitsangizda yarar. Bola samolyotga soriq seni. Aydan soatgan narsa falan fasma. Ayda biroz. Stewardess bilan o'tib chiqalarda yoramaydi. Yoramay samolyotga soriq kirtirga yoramay narsa seni atuta. Bu ayta soriq tugil bo'ldi, soriq tugil. Kuchtanas bu soriq qozonda ekzamen beradi deb aytdi. Hozir kirdi veterinariya akademiyasına kira hazır profesör alıp bara bularını studentlarını məsi kombinatqa. Buna de qarağız dey. Texnologiya neçik işləngan, живой sarıq kirib ketə, tegdən qalbasa barıb çıxadı. Tuyağı tuyaqqa, siyaqqa, yını taralıb bitədi. Şundan bu balay utura, neydi? Dunduk. Buna. Şundura. Abi nime? Sırav memkeni, sırav. Noydan indi sırav verim. Abla, tegi yaktan kalbasanı taksan, ne? Bu yaktan sarık çıkarga muşet mı dey? Profesör ayta, "Чё-то с приветом бейт, bu nişik kelip elektrikken bu bana." Profesör ayta, "Muşet dey." Bu bana, "Yok idamı." Niçin tegden kalbasan. Profesör ayta, "Mana sen çıqqansın bitali" deb aytdi. Татарстанның халық артисті Рашид Шамқай. Көчлі алқышлар белән каршы алыгыз. Илгәрәй җыр театры солисты Альбина Маклакова. Yaşı bulmayla sensiz, yaşı bulmağanı kibikle, kışlı yaptı gensiz. Şadlığım seninle bilen, minanı köpten bellem. İsmini nasla gerek, gülüm türen elem. Şadlığım seninle bilen, minanı köpten bellem. İsmini nasla gerek, gülüm türen elem. Niden mucisa, Riza borsan Riza,
ismingini nasra kerek Көңіл түрен әлем Шатлығым сенің білән Мен аны көптен білем Ismingini nasra kerek Көңіл түрен әлем Yenişemede sen kirek Mine birden mertelek Durmuş yıllarımdan nazik Matur tilekler dilek Şatlığım senin bilen Min onu köpten bilem İsmingini nasra kerek Көңіл түрен әлем Şatlığım senin bilen Min onu köpten bilem İsmingini nasra kerek Көңіл түрен әлем İsmingini nasra kerek Көңіл түрен Бик зур рәхмәт. Альбина Маклакова. Альбина Маклакова. Хәерле кичләр булсын, җәмәгать. Инде менә концерт бетте дигәндә ниһаять сезне дә күрер көн булган икән. Барчагызга да хәерле кичләр телибез, күңелле яллар һәм инде дәртле моңлы җырлар күңелләрегезне күтәрсен, сезгә яхшы кайф бирсен. Иң изге теләкләр барчагызга да. Җәмәгать, менә сезгә кичкенә генә бер соравым бар. Әйтегез әле, концертлар, спектакльләр ни өчен соңга калып башлана? Нәрсәме? Артистлар килеп бетмәй, тагын? Кеше эштән кайтмый? Парковка юк. Җәмәгать, бу сүзләрегездә хаклык бардыр. Әмма төп сәбәп концерт спектакльләрне соңга калып башлауның төп сәбәбе ул хатын-кызларга хөрмәт. Ни өчен? Ирләр минем белән килешер, концертка, спектакльгә чыга башласаң, хатын кияренә күлмәк тапмый. Шулай бит? Дөресме, ирләр? Дөрес. Менә шуңа күрә хатын-кызларга хөрмәт йөзеннән, алар инде ирләрен бик тинтерәтмәсеннәр өчен, без концертларны, спектакльләрне соңгарак калып башлыйбыз. Шунлап әйткәндә, дөресен генә әйткәндә, хатын-кызларга җәмәгать һәйкәл куярлык. Ни өченме? Чөнки менә кышкы 30 градус салкынлык көнне күз алдыгызга китерегез әле. Тышта 30 градус салкын, хатын-кызларыбыз безнең асыл затларыбыз. Капрон колготки һәм минем кәштемнән дә юқарак чәчкәтуннан. Менә аларга инде хөрмәт йөзеннән без бүген җырларыбызның берсеннән-берсе матурларын бүләк итәрбез. Менә хәзер сәхнәгә чыгачак егетнең беренче җырына минем аеруча тукталып китәсем килә. Чөнки әлеге җырның үзенең бер моңсуына тарихы бар. Инде Айрат Сагиров исемле яшь башкаручыны ишеткәнегез бардыр. Менә аның чираттагы концерты алдыннан әтисе улына җыр язып бирә. Кыр казлары дип атала ул. Ләкин кызганычка каршы язмыш әлеге җырны әти кешенең үзенә ишеттерергә насыйп итми. Инде менә бүген Айрат әлеге җырны тамашачыларга бүләк итәр. Күпләрегез аны беренче мәртәбәдә ишетер. Ул инде әлеге җырны үзенең әтисенә, аның рухына багышларга тели. Каршы алыгыз, күп кенә җыр конкурсларында катнашып, лауреат исем алган егет Айрат Сагиров. Кыр казлары китер вакыт җитсә, күңелләрем күккә ынтыла. Күңел ұша кышлар белән бергә, җирдә яшәүләрем ынтыла. Кыр казлары Хушлашалар туган җир белән, хушлашулар җиңә
Qır qozlari bo'lib men qaytırman Beruk meni ko'rmay qolmag'iz Bizning g'imir ike kelmay ekan Tug'anlar shuni anglag'iz Qir qozlari Xo'shlashalar tuğan jir bilan Xo'shlashular jingil tugilligin Bilam endi hozir bek bilam Qir qozlari mug'lajirlar kelib Xo'shlashalar tuğan jir bilan Xo'shlashular jingil tugilligin Bilam endi hozir bek bilam Kishi kiysa jiri qola deylar Kiyib qozlar jiri shekilli Havolarda uchqon kiyib qozlar Olib qaytir menim salimni Qir qozlari mug'lajirlar kelib Xo'shlashalar tuğan jir bilan Xo'shlashular jingil tugilligin Bilam endi hozir bek bilam Qir qozlari mug'lajirlar kelib Xo'shlashalar tuğan jir bilan Xo'shlashular jingil tugilligin Bilam endi hozir bek bilam Bilam endi hozir bek bilam Ayrat Sagirov. Sorun. Rahmet. Şulay. Tınağın için. Bu jırны ишіткеніңіз бардыр емдесінен. Радиолардан бекілі менім ерек. Hey!
аңлаушыда табылыр. Табылыр, неге табылмасын? Мен бит янам қайнар ошақтай. Мен өзімді ірі бітер идім, жан сүйгенім ашқан құшақта. Сенің үшін бикле менің ерек, білмейм әлі қашан ашылыр. Бәлки әлі сенен яқшырағыр. Мені аңлаушыда табылыр. Сенің үшін бикле менің ерек, білмейм әлі қашан ашылыр. Бәлки әлі сенен яқшырағыр. Мені аңлаушыда табылыр. Йөрәгемдә яши саф мәхәббәт, сизеп торам аның кайнарын. Теләр идем кайтыр кошларның да, бәхет теләп миңа сайравын. Синең өчен бикле минем йөрәк, белмим әле кайчан ачылыр. Бәлки әле синнән яхшырагыр. Мені аңлаушыда табылыр. Сенің үшін бикле менің ерек, білмейм әлі қашан ашылыр. Бәлки әлі сенен яқшырағыр. Мені аңлаушыда табылыр. Бәлки әлі сенен яқшырағыр. Мені аңлаушыда табылыр. Айрат Сағиров. Бик зур рахмет. Айрат Сағиров. Айрат тағы бір барып кел. Рахмет. Келесі шашуарға қадар біз қара көрішіміз. Бик зур рәхмәт. Илгәрәй. Бу сүзне әйтүгә, бу исемне әйтүгә хәзер беркемдә кем ул дип сорамый инде. Чөнки Илгәрәйнең җырларын, аның иҗатын яхшы беләләр. Менә мине бу концертны әзерләгәндә бер сорау борчыды. Ул да булса, Илгәрәй нәрсә турында, ни турында җырлый? Чөнки әгәр дә тулайын күздән кичерсәгез, Илгәрәйнең репертуарындагы җырлар алар төрле, алар чуар. Менә Илгәрәйнең беренче чыгышында бүген инде без авыл турында, әти-әни турында җырларында ишеттек. Балачакка да ул кайтып килде, балачакны да сагынды. Шулай ук халкыбыз җырларына хирыс икәнлеген дә күрсәтте. Тагын Илгәрәй нәрсә турында җырлый? Әйдәгез әле мөхтәрәм җәмәгать, атом бузваткычы кебек эстрада юлында үзенә юлны үзе ярып баручы Илгәрәйне сәхнәгә чакырыйк. Илгәрәй! Балачагым гүлдә искә төшә, су чәчрәтеп сулар керүләр. Күңелемдә онытылмас булып, мәңге калды матур мизгелләр. Кайда калды гүзәл балачагым, онытылып уйнап йөрүләр. Әнкәемне
ырышасын біліп Қорқа-қорқа үйге кірілер Қайда қалды güzel болашағым Ұнытылып ойнап ерілер Әнкейімнің ырышасын біліп Қорқа-қорқа үйге кірілер Көкке төбелгенде Нұрлы қарашында құйынам Сайраса да жаным сықраса да Мен шол назлар білән туйынам Мені турғайында сенің бәхітіңде Мен қаманда сенің қолыңыда Сен табарысың мені юғалсамыда Адашсам да қайтыр юлымыда Мені турғайында сенің бәхітіңде Мен қаманда сенің қолыңыда Сен табарысың мені юғалсамыда Адашсам да қайтыр юлымыда Таба сенсіз яши алмам Яратам шул мәхәбәтті янам Бүләк итсәң назлы сөюіңіні Мен дә сені ялқын утқа салмам Яратам шул нурлы йөзләріңіні Моңсуғына яшіл күзләріңіні Көтәм инде мәхәбәтім минем Сөям дигән назлы сүзләріңіні Яратам шул нурлы йөзләріңіні Моңсуғына яшіл күзләріңіні Көтәм инде мәхәбәтім минем Сөям дигән назлы сүзләріңіні Қара-қаршы ұшырашып та көрмәгәнгә салышма Өзіңні дә шулай алдап ялғышма Сен бәғрім ялғышма Күңіл көзің алыда булмай Күрмәгәнгә салышып Уйламаган идем былай Бетәр диеп танышлык Кинәт кенә искә алсаң Мине кайдан табарсың Сүнеп барган йөрәгемә Нинди утлар ягарсың Қара-қаршы ұшырашып та көрмәгәнгә салышма Өзіңні дә шулай алдап ялғышма Сен бәғрім ялғышма Смертельный трюк Қара-қаршы ұшырашып та көрмәгәнгә салышма Өзіңні дә шулай алдап ялғышма Сен бәғрім ялғышма Bulutlar көк тургайлар белән Зәңгәр күктә язын серләшә Гашык парлар иреннәрен терә Көгәрченнәр кебек гөрләшә Язгы ташкын булып, язгы судай ургып Килче иркәм минем яныма Бик сагындым диеп, иркәләп һәм сөеп Алчы минем кайнар куйныма Язгы ташкын булып, язгы судай ургып Килче иркәм минем яныма Бик сагындым диеп, иркәләп һәм сөеп Алчы минем кайнар куйныма Бик
Еркелеп һәм сөеп, алшы мине кайнар куйныма. Бик сагындым диеп, еркелеп һәм сөеп, алшы мине кайнар куйныма. Илгәрәй. Бик рәхмәт. О! Шәк мин яратам. Туктагыз, бүләк тә бар. Бик рәхмәт. Бик рәхмәт. Чын күңелдән. Бик рәхмәт. Рәхмәт, дуслар. Артур энем алып кит әле буларны. Рәхмәт. Минем булышучы Артур. Алкышлыйк әле. Якын дустым. Ярый әле дуслар бар җәмәгать. Менә мин бер үзем булган булсам, мәсәлән, бүгенге кичәне оештыра да алмаган булыр идем. Менә минем якын дусларым, миңа булышучылар алар. Һәм әлбәттә дусларым, сез, әгәр дә сез булмаган булсагыз, бүгенге кичә гомумән булмаган да булыр иде. Сезгә бик зур рәхмәт дуслар, аерым, бик зур рәхмәт. Һәм дуслар, шулай ук бүгенге кичәне оештырырга булышкан аерым бер зур рәхмәтләрне тигәле Дома компаниясына дуслар. Алкышлыгы Дома компаниясына. Чөнки алар да бүгенге кичәгә үзләренең өлешләрен керткәннәр. Шулай ич. Инде киттек алга таба. Юкка гына сезнең турында дуслар турында сөйләмәдем. Чираттагы җыр сезгә багышлап җырлыйм әле. Ярый әле, дуслар бар. Дуслар булганда яшәве җиңелрәк тә, күңелрәк тә. Әйдә Гайса, манчы! Хоп! Ут йөрәкле дусларым бар, узар өчен юлларым. Ут так, сезләр онытылды? Монда алкышлар кирәктер инде. Ләлилә булмасалар нишләрмен, алар өчен утка кереп, суларга да төшәрмен. Әле ярый, сез бар, минем якын дусларым. Сезнең өчен генә җырлыйм, сезгә минем җырларым. Дуслар булган җиңел дөньясыда яхшырак. Достың булса шундый булсын, үзеңнән дә яхшырак. Дус ишләрем сезгә әйтәм, һәр чак бергә булыгыз. Кирәк чакта шатлык булып, йөрәгемә тулыгыз. Кирәк булсам әгәр миндә, без атларыбыз янәшә. Онытмыйча дуслык хакын, ясын иде яшәргә. Әле ярый, сез бар, минем якын дусларым. Сезнең өчен генә җырлыйм, сезгә минем җырларым. Дуслар белән тормыш җиңел, дөньясыда яхшырак. Достың булса шундый булсын, үзеңнән дә яктырак. Әйдә Раил. Әйбәтләп. Хоп. Ут йөрәкле дусларым бар, узар өчен юлларым. Авыр чакта ярдәм итеп, суза торган кулларым. Кирәк булсам әгәр миндә, без атларыбыз янәшә. Онытмыйча дуслык хакын, ясын иде яшәргә. Әле ярый, сез бар, минем якын дусларым. Сезнең өчен генә җырлыйм, сезгә минем җырларым.
Dostlar bilen durmuş yinir Dünyası da yoktırak Dostunu bulsa şunday bulsun Özüngenen de yokşırak Dostunu bulsa şunday bulsun Özüngenen de yokşırak Özüngenen de yokşırak Men özümni Nikolay Baskov şekilli his ete başladım. Büyük rahmet dostlar. Büyük rahmet. Yarı siz var. Rahmet. Şın көңілден айтам. Rahmet. Dostlar, турында жырладық. Енді менің баршымда бик мотор. Аллаға шүкір. Жырым. Қысқа шағына биографиясын сөйлеп бастақ. 2009 жылда Зөфәр Абы Хайреддинов мен ашыны бик моторына жыр бүләк ете. Енді шушы жырының іштәлігіне көз салғанда, анда нинди сөзләр теге үйленген ир-егет өзінің тұрмыш иптәшен мақтап, хатынын мақтап, сен менің фәрештәм, сеннен башка яши алмам, үйім жәннәт күк, достарыма қараңғы ес күрсәтмейсің, тегеләй былай енді мақтарлық сөзләр. Әлбетте 9 жылда мен үйленмәгән. Зөфәр абый бу жырны мәйтәм миңа жырларга иртә түгелме соң әле дим. Зөфәр абый озак кына карап торды да, аны шуны бер гадәте бар, теге. Да. Аны әйтә. Менә бу жырны алып жырласаң, Илнасыйны. Нәк киләчәгендә шушы жырга туры килә торган хатын булачак синең ди, киләчәктә ди. Амин дигән сәгатьне туры килгән җәмәгать, Аллага шөкер. Фәрештә белән яшим. Шираттагы жырны Сиген, ярама тұрмыш иптәшіме қарап жырласам да көрініп бітмеймді, яра. Бұны айтканда тұрмыш иптәшіме бағыштаған жыр, достар. Фәрештәм! Жәннәткә кірген шикелле, қайтып ишекне ашам. Ашың шәйің қайнар синең, қайтып кірсәң дә қайшам. Сине генә минем фәрештәм, өйем минем жәннәтем. Бөтен рәхәтләрем өчен сиңа гына рәхмәтем. Юк бар гаебемне табып, күңелемә тимисең, ялгышларымны күрсәң дә, күрмәгәндә йөрисең. Буй җитмәслек бәхетләрне сорап аптыратмыйсың. Булганнарын гөлгә төреп, ышанычлы саклыйсың. Сине генә минем фәрештәм, өйем минем жәннәтем. Бөтен рәхәтләрем өчен сиңа гына рәхмәтем. Бөтен рәхәтләрем өчен сиңа гына рәхмәтем. Үйден сүзне шығармадың, урамнан кіртмәдің. Сөюіңнен бір минутта мені мәхрүм итмәдің. Қараңғы ес көрсәтмейсің достар туғаннарыма. Таң қалам сабырлығыма, сенің ақылларыма. Сені генә минем фәрештәм, өйем минем жәннәтем. Бөтен рәхәтләрем өчен сиңа гына рәхмәтем. Сені генә минем фәрештәм,
үшін сиңа гына рәхмәтем Бүттін рәхәттілерім үшін сиңа гына рәхмәтем Вот это сюрприз. Минем Kızım. Менә бу минем бажайның ике малайы, Камил белән Адель. Ана абый бүләкләр бирәндә. Минем кызым мине җимешен. Җырлыйбызмы соң бүген? Юк менә. Әйдә башыңны ик байтырып. Өйдә йөрәндек бит әйдә, кил монда. Әйдә. Кара без белән пардан киенгәнме бүген? Әйдә. Башны ик байтырып, кызым. Hadi, rəhmət deyəm. Yox mənə. Haydi. Mən özüm şoki. Hayatısız kaldım indi. Нәрсе етергә дә белмим. Бик зур рәхмәт дуслар. Ярайлышынан да гаилә бар шулай үз вакытында өйләндем. 25 яшьтә әгәр дә үз вакытында өйләнмәсәң, аннары Асагалиев шикелле җырлап кына каласы калыр инде. Барысы да үз җае белән, үз рәте белән бар, Аллага шөкер. Шуңа күрә куанып туя алмыйм. Инде шуннан да дөнья булгач төрле хәлләр була. Ак ягы да, кара ягы да. Инде кара яга килгәндә миңа калса түзем, шитан булырга кирәктер дип уйлыйм. Якында шул вакытта, якында дусларым, туганнарым ярдәм итсә, миңа калса ул кайгы бик сизелмәс дип уйлыйм мин. Инде менә 2006 елда шушы кайгылы хәбәрдән соң иҗат ителгән җырны сезгә хәзер җырлыйсым килә. Илһам Абыйвалишин сүзләре һәм көе «Бәхетсез никах» дип атала. Күлмәкләре алынган, никахы укытылган, гаиләле булу бәхете кемгә ничек язылган. Насыйп булмады күз нурым, бәхетле тормыш корып, юл фаҗигase җимерде, көпчәкле булмый барып. Насыйп булмады күз нурым, бәхетле тормыш корып, юл фаҗигase җимерде, көпчәкне булмый барып. Күрә алмыйм хәзер барында, чыга алмам инде юлга, каберең янына килеп калды ул кыргадыга. Насыйп булмады күз нурым, бәхетле тормыш корып, юл фаҗигase җимерде, көпчәкне булмый барып. Насыйп булмады күз нурым, бәхетле тормыш корып, юл фаҗигase җимерде, көпчәкне булмый барып. Күлмәкләрен аламын, елап көндә булма, калдырып китәсе булгач, очрадың ник юлымда. Насыйп булмады күз нурым, бәхетле тормыш корып, юл фаҗигase җимерде,
Köpşakni bulmay barib Nasib bulmadı ko'zi nurim Baxtli turmush qurib Yo'l fajiasi jimirdi Köpşakni bulmay barib İlgerey. Айдариф, яшьлек бер мизгелне җырлап, алыйк әле рәхәтләнеп. Аскар Османов кие. Фәйзулла Габдуллин сүзләре. Али Асмагулова сүзләре. Яшьлек бер мизгел дуслар. Ул бер мизгелгенә кадерен белү кирәк Йөрәктә булсын дәрт кенә моңаеп йөрү сирәк Яшьлектә кабызган учак янсын дөрләсен һәр чак Безнең әле дөнья кыйшып шау гөрләтеп яшәр чак Яшьлектә кабызган учак Янсын дөрләсен һәр чак Безнең әле дөнья кыйшып Шау гөрләтеп яшәр чак Йөрәгем яшь йөрәгем Көч бирә ул яшәргә Күңелемдә бар бер теләгем Күкрәтеп яшьләргә Яшьлектә кабызган учак Янсын дөрләсен һәр чак Безнең әле дөнья кыйшып Шау гөрләтеп яшәр чак Яшьлектә кабызган учак Янсын дөрләсен һәр чак Безнең әле дөнья кыйшып Шау гөрләтеп яшәр чак Бары яшьлектә генә ул Тоясың тормыш ямын Минем бәхетем шундый зур Яшьлекнең беләм тәмен Яшьлектә кабызган учак Янсын дөрләсен һәр чак Безнең әле дөнья кыйшып Шау гөрләтеп яшәр чак Яшьлектә кабызган учак Янсын дөрләсен һәр чак Безнең әле дөнья кыйшып Шау гөрләтеп яшәр чак İlgerey. Şehri büyü türkümü. O. Минем әти. Оба. Рәхмәт. Рәхмәт әти. Минем бабай. Рәхмәт. Әллә туганнар гына инде монда. Илгәрәй. Бигез рәхмәт дуслар. Рәхмәт. Бигез рәхмәт. Илгәрәй. Җәмәгать сәхнәсеннән күзәтәбез музыкант егетләрне, кызлар бии башлагач шундый елмая башладылар, мин сиңа әйтим. Җәмәгать менә хатын-кызлар җавап бирсә ярый, ирләр җавап бирсә ярый. Әйтегез әле, ир атны нәрсә бәхетле итә? Хатын-кыз. Ага.
Так, тагын ир атны нәрсә бәхетле итә ала? Охшо. Так. Тагын балалар тәнәфес. Кем нәрсәгә мохтаҗ шуны әйтә инде монда, әйме җәмәгать. Шунлап турып уйлап карасаң, иргә эштән кайтышына итле бәрәңгесе һәм спорт каналы кушылган булса, телевизорында шул җитә. Менә җәмәгать тагын бер сорау бар, әйме. Ул да булса, хатын-кызлар баш вата инде, бигрәк тә кияүгә чыкмаганнары, идеаль ир-егет ул нинди булырга тиеш дигән сорау. Бармы? Бар, андый сорау башка керә. Димәк, идеаль ир-егет ул нинди булырга тиеш? Минем кебекме? Әллә менә моның кебекме? Кил монда ракет. Так, аңлашылды. Әллә менә бу егет кебекме? Идеаль ир-егет нинди булырга тиеш? Мондарак. Так, хәзер монда голосование эшлибез. Әллә инде менә моның кебекме? Җәмәгать, дөрес аңласам, идеаль егет менә безнең Гайса кебек булырга тиеш, әйме?
җыр һәм музыка конкурслары лауреаты Гайса Маликов. Гайса Маликов, зур рәхмәт. Хәерле кичләр булсын, җәмәгать. Инде буфетта чират бетте бугай. Урыннар әкренләп тулып килә. Без концертыбызны Илгәрәйнең җыр бәйрәмен дәвам итик. Елга җырлабыга, урман шаулый, могҗизавый өне кошларның, киекләрнең без аңламас моңы, үз моңы бар җәен кышларның. Җыр мәңгелек, җир мәңгелек булса, икесе тиң бермә-бер яшәр. Җирне җыр да тота, җыр коткара. Җирдә җыр яшәсә, җир яшәр. Менә шул җир белән җыр арасындагы бәйләнешне бик тә нәзберек тоемлап иҗат итүче егет ул Илгәрәй. Инде әйдәгез аның моң дәрьясына бергәләп җумыйк. Каршы алыгыз, Илгәрәй! Үзі яны күлгә әйләнмичә, сүндермәсен кайнар күмерне. Гомер буе яшә, ашкынып син, ашыктырма ләкин гомерне. Күңелләрдә бер кайчанда сүнмәсен өмет уты, мең шатлыклар алып килсен яшәүнең һәр минуты. Күңелләрдә бер кайчанда сүнмәсен өмет уты, мең шатлыклар алып килсен яшәүнең һәр минуты. Үкенмәслек итеп яшик әле бу гомерне һәрбер мизгелен. Якын туганыңдай иркәләп үз, назлап үсе җирнең һәр гөлен. Күңелләрдә бер кайчанда сүнмәсен өмет уты, мең шатлыклар алып килсен яшәүнең һәр минуты. Күңелләрдә бер кайчанда сүнмәсен өмет уты, мең шатлыклар алып килсен яшәүнең һәр минуты. Бергә булыйк, бердәм булыйк дуслар. Мин сезне бик каты итеп яратам. Балкон! Хәерле көн диеп сәлам бирсин яңа туган һәрбер иртәгә. Бүген ярат, бүген сөйлеп калсаң булуы мөмкин иртәгә. Күңелләрдә бер кайчанда сүнмәсен өмет уты, мең шатлыклар алып килсен яшәүнең һәр минуты. Күңелләрдә бер кайчанда сүнмәсен өмет уты, мең шатлыклар алып килсен яшәүнең һәр минуты. Мең шатлыклар алып килсен яшәүнең һәр минуты. Мең шатлыклар алып килсен яшәүнең һәр минуты. Рәхмәт дуслар. Гайса Маликов, саксофон. Раил Гарифов, Азат Нигматов, гитара.
Ариф Ахметов, Альвина Маклакова. Ой, бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт инде. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт килгәнегезгә. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт. О, менә доманың менеджеры килде. Рәхмәт, рәхмәт, рәхмәт. Ярыйсыз бар. Ренат, возьми подарок. Бик зур рәхмәт, дуслар. Бик зур рәхмәт. Шын күңелдән әйтәм. Тезләнеп баш ием әле. Алдагы җырланган җырның авторларына күз салсак, аны Аскар Усманов кие, Рәмис Аймат сүзләренә язылган җыр бу, теләк дип аталды, дуслар. Киттек алга таба бөек шагыйребезнең җырын хәзер җырлаячак Алла берсә. Ул да не булса, Фәнис абый Яруллин сүзләренә иҗат ителгән җырны да насыйп булды сезнең алдыгызда хәзер аны җиткерергә. Фәнис абый Яруллин сүзләре, яшь композитор Илнар Акрамов кие, язмышларны берләштерик дип атала. Ялгыз калган көнем искә төште бүген. Сагындырып хисләремне тоеп йөрдем эшкә җыеп. Ялгандырып күңелнең гөлләрен, гомернең көннәрен, уйчакларга якмыйк. Көннәр күп дип алда, калмыйк ялгыз ярда, өмет булсын җанда. Һәр вакыт күңелнең гөлләрен, гомернең көннәрен, уйчакларга якмыйк. Көннәр күп дип алда, калмыйк ялгыз ярда, өмет булсын җанда. Һәр вакыт хисләр инде янган, кабатламыйк һаман. Ялгышларны яшик тенләштереп, яшик берләштереп, язмышларны якмыйк, көннәр күп дип алда, калмыйк ялгыз ярда, өмет булсын җанда. Һәр вакыт күңелнең гөлләрен, гомернең көннәрен, уйчакларга якмыйк. Көннәр күп дип алда, калмыйк ялгыз ярда, өмет булсын җанда. Һәр вакыт күңелнең гөлләрен, гомернең көннәрен, уйчакларга якмыйк. Көннәр күп дип алда, калмыйк ялгыз ярда, өмет булсын җанда. Һәр вакыт
Бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт. Бабаның коллегасы диләр. Коллега, бик зур рәхмәт. Киттек алга таба. Тормыш улы диңгез. Венера Махмутова сүзләре. Мурат Вайсин көе. Тормыш улы диңгез. Яшәүләрнең ямен, белеп барлык тәмен, үти Ходай биргән юлларыны. Диңгезләрдә yüзик, сынау килсә түзик, җырга әйләндерик моңнарыны. Тормыш олы диңгез дими иртә көндез, төрле чагы була анында. Тынып кына тормый, без дигәнчә булмый, кайча күтәрелә далда. Тормыш олы диңгез дими иртә көндез, төрле чагы була анында. Тынып кына тормый, без дигәнчә булмый, кайча күтәрелә далда. Авырлыклар килсә, башны түбән исә, елмаерга табып көч куәт. Чәчәкле гөлләргә, тормышны күмәргә, ярдәм итсен безгә мәхәббәт. Тормыш олы диңгез дими иртә көндез, төрле чагы була анында. Тынып кына тормый, без дигәнчә булмый, кайча күтәрелә далда. Тормыш олы диңгез дими иртә көндез, төрле чагы була анында. Тынып кына тормый, без дигәнчә булмый, кайча күтәрелә далда. Бәхет килсә безгә, сөендерик бездә, тирә-якта моңсу күзләрне. Шатлыкны бүлешик, яратып эндәшик, кызганмыйк ягымлы сүзләрне. Тормыш олы диңгез дими иртә көндез, төрле чагы була анында. Тынып кына тормый, без дигәнчә булмый, кайча күтәрелә далда. Тормыш олы диңгез дими иртә көндез, төрле чагы була анында. Тынып кына тормый, без дигәнчә булмый, кайча күтәрелә далда. Тынып кына тормый, без дигәнчә булмый, кайча күтәрелә далда. Илгәрәй. Шаiri бию төркеме дуслар. Минем беренче укытучым Алсым Улануровна. Мәктәптә беренче укытучым, яраткан укытучым. Рәхмәт бик зур килгәнең өчен. Минем университетта укыткан Энҗе Хәнәфиевна безнең класс җитәкчесе исән дә ялгыш булмас. Бик зур рәхмәт сезгә килгәнегезгә. Бик зур рәхмәт. Сиңа бик зур рәхмәт. Син күңелдән. Әкрен розалары кады яме. Бик зур рәхмәт дуслар. Менә дөресен әйткәндә, бүгенге кичәгә әзерләнгәндә җафалана беттек. Җырлар күп, барысында җырлыйсы килә, бераз вакыт мишә итә.
Менә алдагы җыр сезгә ошар дип ышанасым килә. Шулай ук мәхәббәт темасына карата торган җырларның берсе Хайдар Әхмәтшин сүзләре, Риф Ахметов көе «Бул син минем яратканым» дип атала. Чәчәк атам йөргән юлыңда, шатлык яше тулган күзләреңә, инҗе булып тамам кулыңа. Бул син минем, бул син яратканым, бул син минем сөйгән ярына. Гомер булса бәхет килер диеп, көт син аны көтеп торгана. Бул син минем, бул син яратканым, бул син минем сөйгән ярына. Гомер булса бәхет килер диеп, көт син аны көтеп торгана. Синең өчен шаян җилләр булам, чәчләреңне җилдә таратам. Яңгыр шавы булып сиңа дәшәм, яратам дип сине яратам. Бул син минем, бул син яратканым, бул син минем сөйгән ярына. Гомер булса бәхет килер диеп, көт син аны көтеп торгана. Белисеңме, синең язмыш булам, тормышыңны синең җыр итәм. Авыр чаклар сиңа килсә иркәм, йөрәгемә салып бир бәтәм. Бул син минем, бул син яратканым, бул син минем сөйгән ярына. Гомер булса бәхет килер диеп, көт син аны көтеп торгана. Бул син минем, бул син яратканым, бул син минем сөйгән ярына. Гомер булса бәхет килер диеп, көт син аны көтеп торгана. Гомер булса бәхет килер диеп, көт син аны көтеп торгана, көтеп торгана. Илгәрәй. Рәхмәт, дуслар. Бик рәхмәт. Инде минем шушы сәхнәдә иң якын дусларым чыгыш ясады, ясаячак Алла бирсә. Инде минем тагын бер иң якын дустым бар. Исемен беләсезме кем? Әйтеп карагыз әле. Нәкъ шулай. Зур алкышлар белән, дуслар, минем якын дустымны Альбина Панаевны чакырыйк, дуслар. Альбина Панаева. Хоп. Минемдә. Сәлам, исәнмесез? Җырлыйбызмы? Әйдә. Яшак искә төшерик. Сөюне эзләп сөюне, сөйлим әле сиңа бүген дә, ләкин нигә инде тагын күзләреңдә синең җаным, билгесезлек моңа күренә.
Кешір мені яни хәлләри Тыймы тыныш түгел хаманы күңелем Үкенешкә булмас микән Беләсең бит инде икән Яшьләребез тиңдәш түгелен Онытыйбыз әйдә яшебезне Güzel сөюбез хакына Син минеке, мин синеке диеп Бәхетебезгә таба ашына Онытыйбыз әйдә яшебезне Güzel сөюбез хакына Син минеке, мин синеке диеп Бәхетебезгә таба ашына Син минеке, мин синеке диеп Бәхетебезгә таба ашына Үз-үземә ышангандай итеп Мин сиңа да күптән ышанам Сабырда син саф йөрәгең Көзгелең бар теләгең Мин рәхмәтләр укып сыкланам Яшебезне һаман чагыштырып Күңелеңне зинһар төшермә Синең кайнар сөюеңә Керсез якты күңелеңә Тиңнәр булмас мәңге бу җирдә Онытыйбыз әйдә яшебезне Güzel сөюбез хакына Син минеке, мин синеке диеп Бәхетебезгә таба ашына Онытыйбыз әйдә яшебезне Güzel сөюбез хакына Син минеке, мин синеке диеп Бәхетебезгә таба ашына Эй, Азат, давай! Зажигай! Хой! Әкрем бәрәкәле. Онытыйбыз әйдә яшебезне Güzel сөюбез хакына Син минеке, мин синеке диеп Бәхетебезгә таба ашына Онытыйбыз әйдә яшебезне Güzel сөюбез хакына Син минеке, мин синеке диеп Бәхетебезгә таба ашына Син минеке, мин синеке диеп Бәхетебезгә таба ашына Альбина Панаева! Илгәре 12-нче елны хәтерләтә, исеңдәме? Исендә Рәхмәт 12-нче елны бу җыр белән концертны бетергән идек. Әйе Шул. Альбина Панаева, дуслар, алкышлар. Илгәре Чыгасыңмы, җырлыйммы? Әйдә, бер-ике матур җырларымны халыкка, берсе яңасын җырлыйм дигәнең, яңасын җырлыйсың бүген. Сәхнә синеке, дустым, әйдә. Рәхмәт. Ой, Илгәренең шундый энергиясе бәрә прямо. Рәхмәт исәмез, хәерле кич, хөрмәтле дуслар. Һәм инде әлбәттә үземнең чыгышымны дәвам итеп, безнең турында җыр. Хатын-кыз теле белән. Сезнең өчен. Уйламыйча әйтә бездә, соңыннан үкенә.
берсен Ходай. Яратыгыз инде безне, ничек бар менә шулай. Күп сүздән кая илгәнен, мин инде күптән беләм. Бөтен нәрсә җимерелә, хатын-кыз теләмәләр. Күп сүздән кая илгәнен, мин инде күптән беләм. Бөтен нәрсә җимерелә, хатын-кыз теләмәләр. Күп сүздән кая илгәнен, мин инде күптән беләм. Бөтен нәрсә җимерелә, хатын-кыз теләмәләр. Бөтен нәрсә җимерелә, хатын-кыз теләмәләр. Хатын-кыз теләмәләр. Альбина Апанаева. Зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Илгәрәнең калигнарикларны бирмисезме әллә? Мин җырлаганда юк инде дип әйтеләр. Хөрмәтле дуслар, нәшрәттәге җырнасы җыр яңа җыр. Чынлап та ул әле радиода юк. Минем телефонда гына бар ул. Яңа җыр иң яраткан кешемә багышладым, көен үзем яздым. Син минем матур кызым дип атала. Кызым турында җыр. Ләйлә Дәүләтова сүзләренә Альбина Апанаева кие беренче тапкыр җырлыйм. Син минем матур кызым. Иң беренче туган көн бу
Альбина Апанаева. Зур рәхмәт сезгә. Илгәрәгә зур рәхмәт шул күңелдән чакырган өчен. Сезне күрергә. Зур рәхмәт. Альбина Апанаева. Зур рәхмәт. Җәмәгать, менә бүген беренче мәртәбә әйтелде инде, менә монда видеосы да әйләнеп тора, әледән-әле. Бүгенге концертны оештыруда ярдәм күрсәтүчеләрнең берсе ул Дома компаниясе. Дома сезнең йорт өчен бар кирәк-ярак шунда. Дивана и пульта. Но нет, я голосую за мини-планшет. Кто-нибудь скажет, что с утюга. Нет же, с компьютера, скажет сестра. Все это каждому очень знакомо. Дом начинается с дома. Йорт Домадан башлана икән. Менә бүген дә безнең әлеге концертка, Илгәрәй концертына килгән тамашачыларыбызның 5-се иртәгә яки берсе көнгә яки бу ялларда Домага барып, махсус сертификат белән үзләренә товарлар сатып ала алачак. Димәк, җәмәгать, уйнатабыз Дома компаниясеннән 1000 сумлык сертификатлар. Ризамы? Сораулар ничек булачак та һәм җавап бирү тәртибе ничек булачак? Җәмәгать, сорау бирү тәртибе булай, җавап бирү тәртибе булай. Хәзер мин сезгә разминка өчен бер сорау биреп күрсәтәм. Сорауга җавапны кул күтәреп кенә бирәсез. Урыннан кычкырмыйбыз, яме? Менә мондыйрак сорау бирергә мөмкин. Мин мәсәлән, әйтегез әле диермен. Т хәрефенә башлана торган йорт хайваны. Тәкә. Кулны күтәреп дидем. Нәрсә? Тавык? Әллә сездә тавык хайванга әйләнде? Тана, тәк. Тай. Менә шулай. Җәмәгать, бу сорауга җавап саналмый. Монсы разминка өчен генә. Менә әзәзләп тәртипкә өйрәнә башлады. Кул күтәреп җавап бирергә тагын бер генә разминка. Ул да булса И хәрефенә башлана торган йорт хайваны балкон. Ишәк. Кайсыгыз асрый ишәк? Индюк. Ага, индюк та, тавык та буларда, бу якта чөтә хайванга әйләнгән. 2 таракан, җәмәгать. Беренчесенә җавап таракан ие. Т хәрефенә башлана торган йорт хайваны. Ярар. Аңлаштык әйме? Димәк, кул күтәрәбез, шуннан соң җавап бирәбез, кычкырганны гына кабул итмим, кул күтәреп басабыз. Булай, игътибар. 1000 сертификатка сорау. Илгәрәйнең бу ничәнче концерты? Так. Менә бу якта. Ничә? 4-нче? Ничәнче дидегез? 3-нче, дөрес. Басыгыз, менә монда килә торыгыз. Сезнең артта гына акчашлап янындагысы, Вот менә шул кара күлмәкле ханым. Так, чыга торыгыз. Без икенче сорауга җавап. Илгәрәйнең ничә баласы бар? Тикшереп кенә торалар бугай. Илназның нәрсә эшләп йөргәнен. Кайсыгыз 3 дип кычкырдан да? Тагын бер кат. Илгәрәйнең ничә баласы бар? Так, әнә теге иң артта гәрәттә безнең звуковик белән бергә утыручы зәңгәрмесең әле? Басып әйтегез әле ничә? 1? Әйдә чык. Алкышлыйбыз. Син ничә киләсең? Син ничә киләсең? Нәрсә дип? Юк, эш концерт дип әнә апа чыгып килә. Алкышлыйк әле җәмәгать, молодец. Әйдә менегез, менә торыгыз. Так, тагын бер сорау җәмәгать, ул да булса, бүгенге концертта Илгәрәйнең беренче җырының исеме ничек? Нинди бас кызмы әйтеп түгел бит. Кул күтәреп. Әйт. Так, тагын кайсыгыз? Авыл түгел. Туган авылда түгел. Балкон, 2 тараканда түгел. Иң беренче җырлаган җырның исеме? Звуковик янында исемен күрде бугай, бас. Дөрес түгел. Әйдә, Бала шагым түгел. Так, кайсыгыз анда? Кайсыгыз ул? Чык, төш монда. Балкондан чыгып килә. Җәмәгать бүген чыгып җитә инде ул. Так, ишәү булдымы безнең? Тагын 2 сертификат димәк уйнатабыз. Менә монсы шәп. Илгәрәйнең машина номеры. Так, юк, бу якка карамыйм, монда что-то не то.
Давай, әнә тегеннән, әнә, бас. Ничек? 3 пятерки. Чык. 4. Алкышлыйбыз. Әйдәгез, менегез сәхнәгә. Халык күрсен әле үзегезне. Менегез, мен. Егетләр инде әзерләнеп. Әйдә, апмын әле тегеләрендә, яме. Кызларны да апмын. Җәмәгать. Алкышлыйбыз буларны. Һәм тагын бер сертификат уйнатасыбыз калды. Шулай бит? Әйдә буларга тапшыра тор. Көттіріп тұрмасынлар. Дома компаниясынан берәр мең сумлык сертификатлар. Аласа әйберләрегезнең рәхәтен күрергә булсын. Хәзерче җитә. Артур тагын берәү безнең. Әнә киреп килә. Әйдә, мен. Менеп килә. О, авылымның айлы кичләре җыры булды. Иң беренче. Алкышлар. Һәм җәмәгать супер сорау, супер приз. Монсыра 1000 сумлык сертификат. Әзерме? Кем кулын тиз генә күтәреп җавап бирә? Илгәрәйнең шыды исеме? Әйдәгез, алкышлыйк әле Илназ Илгәрәйгә. Һәм үзебезгә. Bilmi? Nişe bilmi? İlgərəyinin ismi түгел, İlgərəyinin ismi dedim. İlnaz. Yarar, bayada bularga diskriminatsiya buldu. Şıksın indi cəməət. Alqışlayımız. Şulay yumuşak көңіллі indi men. Alqışlar. İlgərəy konsertində, İlgərəyinin 3-cü sольный konsertində Doma kompaniyasından, İlnaz'ın dostlarından bölək alışılar. Alqışlayımız. Şulay alqışlar bilan орыннарыгызга uzatабыз. Зур рәхмәт. Зур рәхмәт сезгә. Һәм көтеп калабыз сезне, һәм шулай ук бу залдагы барлык тамашачыларны Дома кибетләр шелтәрендә игезгә яраклы, кирәкле бар нәрсәне дә табырга мөмкин. Инде җәмәгать менә бүләкләрне өләштек әйме, бүләкләрне юып алсаң, аларның бәрәкәте арта ди. Алар узагракка чыдый ди. Шуңа күрә дә әйдәгез әле без бу бүләкләрне юып алыйк, үзебез генә түгел, җырчы егетебез белән. Каршы алыгыз Илгиз Сәләфиев. Казан сәлам. Siz bugündən nikahlısız, birgə kitə yolunuz. Xuday birdə taşlanmasın, tik bəxtli bulunuz. Ətiyən iki əşlərim, hər şəxistə tutduğuz. Varlıq qırmış bağçasında, şəşək bulub atığız. Ətiyən iki əşlərim, her şahiste tuttuğuz. Varlık tırmış bakşasında şeşek bulup atığız. Yana tırmış başlanıgan kim, nikah kını kızıl tuy. İki kaşık yüreklerinin birge itken kızıl tuy. Etiyen iki gençlerin her şahiste tuttuğuz. Varlık tırmış bahçesinde şeşek bulup atığız. Etiyen iki gençlerin her şahiste tuttuğuz. Varlık tırmış bahçesinde şeşek bulup atığız. Kazan siz bunda mı? Xudayның рәхмәтен тыйып, тигез гомер үтегез.
Матур бәбәйләр үстереп тату дөнья кетегез Әтияне киңәшләрен Һәр чагышта тотыгыз Барлык тормыш бакчасында Чәчәк булып атыгыз Әтияне киңәшләрен Һәр чагышта тотыгыз Барлык тормыш бакчасында Чәчәк булып атыгыз Әтияне киңәшләрен Һәр чагышта тотыгыз Барлык тормыш бакчасында Чәчәк булып атыгыз Барлык тормыш бакчасында Чәчәк булып атыгыз Илгиз Хәнәфиев Көчле алкышлар белән каршы алыгыз. Бүгенге концертның төп сәбәпчесе популяр җырчы Илгәрәй. Безнең яклар чит җирләрдә матур күренә. Миңа кирәк аэропорт, шул якка китәм, ял итәм. Ишетәлем мине, китмә инде, синнән башка нишлим соң иркәм. Миңа кирәк аэропорт, шул якка китәм, ял итәм. Ишетәлем мине, китмә инде, синнән башка нишлим соң иркәм. Анда кояш, анда зәңгәр диңгез, кайнар кымга ятып кызынам. Әллә бездә кояш сулар юкмы? Ойлап кара шуны азгына. Миңа кирәк аэропорт, шул якка китәм, ял итәм. Ишетәлем мине, китмә инде, синнән башка нишлим соң иркәм. Миңа кирәк аэропорт, шул якка китәм, ял итәм. Ишетәлем мине, китмә инде, синнән башка нишлим соң иркәм. Син иркәм, минем иркәм, бергә булсак. Бергә булсак. Ерак озлыксын алда дәшә, кырау сидә һәрбер адымга. Юл турына әйдәргә иркән, син булсын син сагында. Ерак озлыксын алда дәшә, кемләр сидә имеш үзеңә. Әнисенә юлда куркан, хәзер булып кайта үзеңә. Ачылдылар инде минем күзләр, син икән бит минем кояш
булышым. Әнә шулай икәү бергә булсак, яшәүнең дә тәмен тоярсың. Түгел аэропорт, иркән белән бергә ял итәм. Ишеттем мин сине, китмим инде, синнән башка нишлим соң иркәм. Кирәк түгел аэропорт, иркән белән бергә ял итәм. Ишеттем син мине, китмисең син инде, миннән башка нишләрсең иркәм. Кирәк түгел аэропорт, иркән белән бергә ял итәм. Ишеттем мин сине, китмисең син инде, бер-беребездән башка нишлик соң иркәм. Альбина Маклакова. Әйдә, урыныңа озатам. Альбина Маклакова, дуслар, алкышлар. Кстати, менә шундый ике нотадан торган җырлар бик популяр булалар. Менә бу җырында инде Аллага шөкер, яшьләр арасында түгел, олылар да бик якын иттеләр дип әйтәсем килә. Менә бала чакта мин теге авылда ял иткәндә, клубларда шундый бик матур җырлар уйныйлар иде. Руки вверх төркеме, шулай ич. Сергей Жуков иҗат иткән, ана та крошка моя, танцуй, танцуй, ай-ай-ай. Мин шул вакытны үзем әйткәнем, эх, мәйтәм, шушы бийек шәхес, мәйтәм минем өчен зур кеше бит инде. Шушы кешедән мәйтәм мин дә җыр алып җырласам ие, халык алдына мәйтәм җиткерсәм ие дим инде. Амин дигән сәгатенә туры килде, Аллага шөкер дип әйтәсем килә, чөнки чираттагы җырның көен нәкъ менә Сергей Жуков үзе язган. Дуслар, теге бик ачуланмагыз, нияме урысча бер җыр җырлап кына алам тиз генә. Ярыйдыр ич урысча җыр җырларга. Теге миңа помидорлар атмыйсызмы? Точнымы? Ни өчен диям, минем урысым былай гына, шуңа күрә. Мин күбрәк татар кеше булгач, инде урысча бигәләне белеп бетермим. Сүзләрен дә онытырга мөмкинмен. Аннары ялгыш теге кайбер сүзләрен дә бутап җибәрергә могу. Киттек алга таба. Салават Шайхов сүзләре, Сергей Жуков көе. Вспомним 90-е года. Плачет одинокая звезда, почти потухшая, похожа на тебя. И только еле-еле видно ночью, впрочем, как всегда. Одна по незнакомым улицам идешь, ты веришь, что его найдешь, его найдешь. Пусть это будет старой сказкой не с тобой, но ты не вешай нос, а просто пой. Просто пой, ла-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 ла. Вспомни 90-е, ведь он любил тебя. Ла-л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 а. Вспомни 90-е, ведь он любил тебя. Хранишь кассеты дома с песней о любви, сдуваешь все пылинки скрипов на CD, но не вернутся те года, и он давно забыл тебя. Тебя по незнакомым улицам идешь, ты веришь, что его найдешь, его найдешь. Пусть это будет старой сказкой не с тобой, но ты не вешай нос, а просто пой. Просто пой, ла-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 ла. Вспомни 90-е, ведь он любил тебя. Ла-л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 а. Вспомни 90-е, ведь он любил тебя.
ведь он любил тебя. Ла-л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 а. Вспомним 90-е, ведь он любил тебя. Ла-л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 а. Вспомним 90-е, ведь он любил тебя. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Вспомни 90-е, ведь он любил тебя. Илгәрәй! Бик зур рәхмәт, дуслар. Бик зур рәхмәт, бик зур. Алкышлыйбыз, дуслар. Бу җырны яздырдык та Серегага дип әйтим әле. Серегага тыңлатырга бирдек бу җырны. Мәтәмчегрәксең, как получилось, мен әйтәм. Нормально, но такое ощущение, как будто армянин поет ты. Безнең теге акцент булгач инде уйлап бетермәгә, ул мине армян дип белгән ахрысы. Ну хәтта минем борын зур ичиме. Армянга ашаталар кайбер вакытта. Инде дуслар, алга таба киттек. Менә күпләр мәхәббәт теләгәндә Юсуф Зөләйха, Ромео Джульетта, Тахир Зөһрә күп мәхәббәтен телиләр. Миңа калса ул чын мәхәббәт шул очракта, кайчан син яисә тормыш иптәшең белән алтын, бриллиант туйларны уздыру мәхәббәте. Шулай бит? Килешәсезме? Нәкъ шулай. Чираттагы җыр пар булсын дөньялары дип атала. Хоп! Hey! Кстати, яңа җыр. Бүген беренче тапкыр җырлыйм. Аллага тапшырдык. Киттек. Монда кул чаба торган төш. Әйдә. Сыздыр әйбәтләп. Елгаларга су эчәргә төшеп барлап кышлар. Пар канатларны кайырмый яшәсәк иде дуслар. Гүзәл бакчада кырылган ак кышлар ялары. Кителмәсен бәхетләре, пар булсын дөньялары. Güzel бакчада кырылган ак кышлар ялары. Кителмәсен бәхетләре, пар булсын дөньялары. Тимәсен яман күзләре, көнче күңелләренең. Üzülməsin җипләре, яшьли гомерләренең. Güzel бакчада кырылган ак кышлар ялары. Кителмәсен бәхетләре, пар булсын дөньялары. Güzel бакчада кырылган ак кышлар ялары. Кителмәсен бәхетләре, пар булсын дөньялары. Җыр шундый мәгънә, дуслар. Нормальный җыр бит, диме? Нормальный җыр. Парлап үскән чәчәкләргә карап күңел сыклана. Бер тамырдан шыткан гөлдәй яшәгез сез дөньяда. Güzel бакчада кырылган ак кышлар ялары. Кителмәсен бәхетләре, пар булсын дөньялары. Güzel бакчада кырылган ак кышлар ялары. Кителмәсен бәхетләре, пар булсын дөньялары. Кителмәсен бәхетләре, пар булсын дөньялары. Пар булсын дөньялары.
Бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт. Күчтәнәш. Кечкенә генә. Бик зур рәхмәт, дуслар. Сен җыеп барасыңмы соң боларны? Кая китәсең? Китәмисең аннары, кара. Учти, малай. Ничек кәефләр, дуслар? Армадыгызмы әле? Тагын 46 җыр калды. Бетән шуңа. Тәнәфес, тагын тәнәфес кирәк штәле. Соң аны аштан алдан эшләргә ишеңне. Җитмәде дә, понятно. Инде, дуслар, тагын бер кат сезгә бик зур рәхмәт. Әлегә кичә килгәнегез өчен. Дөрестән дә менә һәрбер җырчының дип әйтәсем килә, язмышым да халык кулында шулай. Менә минем язмышым сезнең кулда. Кабатлап әйтәм, әгәр сез дә бүген безнең кичә безгә килмәгән булсагыз, бүгенге кичә гомумән булмаган булыр иде. Менә шушы билетларны сатып алып, килгәнегез өчен, безнең концертыбызны карарга килгәнегез өчен сезгә Алланың бик зур рәхмәте яусын, дуслар. Һәм шулай ук аерым бер рәхмәтләрне әйтик, менә Дома компаниясына алкышлыйк, дуслар. Дома компаниясе, якын дуслар. За поддержку. Хлеб завод номер 3-кә дә рәхмәтләрне әйтик, дуслар. Икмәк заводы 3. Шулай ук аерым бик зур рәхмәт Татнефть продуктка, дуслар. Аерым бик зур рәхмәт алкышлыйк әле. Киттек, дуслар, алга таба. Аскар Усманов, Кие Нияз Гараев сүзләре, өзем тапкан бәхет. Ярайсыз, барыслар. Минем бәхетем сез ул. Сез булганда, минем иҗатымны яратканда, минем бәхетем зурая бара, дуслар. Рәхмәт сезгә! Мин бит сине үзем эзләп таптым, ни өчен соң кышып сөймәскә? Йөрәгемдә янган утлы хисләр, сине өчен мәңге сүнмәскә. Янган йөрәк, әйдә яна бирсен, сөя белә димәк шашыны. Бу дөньяда шулай яшәү рәхәт, бер-береңне торсаң сагынып. Иртә кичен көндә синең белән исләремнән бер дә чыкмыйсың. Башкаларга киртә кырып куйдым, хәзер син дә чыга алмыйсың. Янган йөрәк, әйдә яна бирсен, сөя белә димәк шашыны. Бу дөньяда шулай яшәү рәхәт, бер-береңне торсаң сагынып. Мин бит сине үзем эзләп таптым, диварларын ватып җимереп. Шуның өчен хәзер янып яшим, бәхетләрен татып сөенеп. Янган йөрәк, әйдә яна бирсен, сөя белә димәк шашынып. Бу дөньяда шулай яшәү рәхәт, бер-береңне торсаң сагынып. Бергә җырлыйбызмы? Киттек! Янган йөрәк, әйдә яна бирсен, сөя белә димәк шашыны. Бу дөньяда шулай яшәү рәхәт, бер-береңне торсаң сагынып. Бергә! Янган йөрәк, әйдә яна бирсен, сөя белә димәк шашыны. Бу дөньяда шулай яшәү рәхәт, бер-береңне торсаң сагынып. Бу
dünyada şulay yaşau rәхәттер, береңне торсаң сагынып. Илгәрәй. Әлеге җырның текст авторы Нияз Гараев. Рәхмәт, брат. Илгәрәй. Рәхмәт, рәхмәт. Рәхмәт, дуслар. Бик рәхмәт. Чын күңелдән, чын йөрәктән. Бик рәхмәт сезгә. Шулай ук рәхмәт сүзләрен әйтәсем килә. Минем әти, әниемә. Айрыман кушыган дуслар, әти, әниемә. Мине шушы дөньяга тутырганнары өчен, мине аякка басырганнары өчен, миңа дөрес тәрбия биргәне өчен. Һәм инде минем тормыш иптәшемә бик зур рәхмәт. Айгелгә. Мине яраткан өчен, мине хөрмәт иткән өчен, миңа ышанган өчен, бер-беребезнең кадерне белгән өчен. Һәм әлбәттә шушы дөньяга матур шибәр кыз миңа тапкан өчен. Рәхмәт, дуслар. Сезгә дә рәхмәт, дуслар. Бик зур рәхмәт. Әле Алла бирсә, тагын очрашырбыз, тагын күрешербез. Киләсе очрашулар хәтле. Илгәрәй. Очрашулар насыйп булсын. Әйне шулай бүген концертта катнаштылар. Рәшит абый Шамкай, Шәйри бию төркеме, Альбина Маклакова, Раил Гарипов, Илгиз Ханафиев, Айрат Сагиров, минем җырларым күп кенә авторы Риф Ахметов, минем дустым, якын дустым, почти брат Гайса Маликов, гитара Азат Нугманов, еланнар белән биюче Астагфирулла, монда мынисез. Рәзит Мингазов, София Джамаль, дуслар. Һәм инде әлбәттә шушыны кичәне булышкан, оештырга булышкан өчен Илнур Фәйзрахманов. Бик зур рәхмәт. Һәм мин. Рәхмәт. Илгәрәй. Һәм инде Альбина Фанаева. Якын дусларны, хөрмәт иткән дусларны ахырдан әйтәләр. Җырлап яши. Монда. Әйдә, Альбина Фанаева. Җырлап яшәргә язсын. Җырлап яшәргә язсын, дуслар, чыннан да. Һәр эшегездә бары тик уңыш кына юлдаш булсын. Киләсе очрашуларга кадәр. Рәхмәт.